Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hürmetli Müslümanlar, менә шушы тапшыруда сәфәрдә ураза тоту турында сүз алып барылар. Менә иң беренче безнең динебездә 5 шартыннан берсе булган ураза, ул кайчан безгә йөкләнә? Ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям хиҗрәт кылганнан соң 1 ел ярым вакыт узгач, Шәгъбан аеның 10-нчы көнендә фарыз кылынган. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям үзе риваятләрдә әйтелгәнчә 8 Рамазанда ураза тоткан. Һәм шуларның 5-се 29 көнлек, ә инде калганнары 30 көнлек булган. Ибн Аббас радиаллаһу анху сөйләп калдырганча, Аллаһ Тәгалә Пәйгамбәрбезне саллаллаһу алейхи ва сәллям иман шәһадәте белән җибәрде. Иман китерү дөрес итеп кабул ителгәч, аңа намаз өстәлде. Намаз кабул ителгәч, аларга закат өстәлде. Закат кабул ителгәннән соң ураза тоту йөкләнде. Инде ураза кабул ителгәч, хаҗ кылу инде тиеш булды. Менә Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә Бакара сүрәсендә Рамазан турында, ураза турында инде аятлар китерә. Менә мәсәлән, Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим, әйяман мағдудат. Ураза ул санаулы көннәр генә. Фәмән канат минкум маридан ау гала сафар фагиддатун мин әйямин ухар. Арагыздан берәрегез шушы ураза көннәрендә ширләсә яки сәфәрдә булса, уразаны тотмасын. Ягъни фагиддатун мин әйямин ухар дигән сүзләр, ягъни ширле кешеләр сәламәтләнгәч, сәфәрдә кеше өенә кайткач калган көннәрен бер көн өчен бер көн тотып тәмам итәр. Ягъни сәфәрдә булдың икән, 1-2 көн, 3 көн мәндә менә шушы сәфәрдәге булган көннәр яки авырып яткан көннәрне син бер көн итеп тотып каза кылырга тиешсең соңыннан. Менә санаулы көннәр дип Аллаһ Тәгалә әйтә, шулай бит инде санаулы көн әйяма мәгъдудат. Менә санаулы көннәр сүз төзмәсә инде изге Рамазан аен белдерә. Изге Рамазан аен белдерә. Менә бу аятта әйтелгәнчә, Рамазан аенда авырган кеше яки сәфәргә чыгып киткән кеше, буларга ислам дине ураза тотмауны нишләткән? Рөхсәт иткән. Ураза тотмауны рөхсәт иткән. Авырыйсың икән, сәфәргә чыгып киттең икән, менә сиңа ураза тотмаска рөхсәт ителә. Монда сүз авырган кешеләр турында монда аерым сүз алып барга кирәк. Минем инде басым ясыйсы килә сәфәргә чыгып киткән кешеләргә. Менә инде авырган кешеләр һәм сәфәргә чыгып киткән кешеләр уразаларын сәламәтләнгәч яки илләренә әйләнеп кайткач инде әйткәнебезчә, алар бер көн тотмый калдырган уразага бер көн исәбеннән тотып инде каза кылалар. Ягъни урысча әйтмешли возмещать итәләр шушы көннәрен. Һәм сәфәргә килгәндә, менә безгә инде белергә кирәк, ураза сәфәр вакытында берәр кая сәфәргә чыгып киткәндә ураза тотмау ирекле булса да, сәфәр вакытында ураза тоту рөхсәт ителә. Бу инде күпчелек дин галимнәренең фикере. Бер хадис бар име, менә сәфәрдә ураза тоту яхшылыктан түгел дигән хадис. Ягъни лейса минал бирри сауму фи сафар. Сәфәрдә ураза тоту яхшылыктан түгел дигән хадис. Менә шушы әмерне дин галимнәренең күпчелеге сәфәр вакытында ураза тотудан кыенсынган кешеләргә карата әйтелгән. Бу алар өчен тудырылган уңайлык. Әлегә хадистә чыннан да моңа дәлил китерелгән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям
бер сәфәргә чыккан булган һәм бер урында халыкның җыелып торганын һәм өстенә кыяштан күләгәлек ясап утырган берәүне күреп, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям булар да моны күргәч инде сораган: "Ма хаза? Ма хаза?" Ягъни бу нәрсә? Һәм фақала аңа инде җавап бирделәр: "Саим", ягъни бу ураза тотучы. Сахабалар әйттеләр: "Бу ураза тотучы кеше" дип җавап биргәннәр. Һәм аңа каршы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәкъ менә шушы сүздән әйткән: "Лейса минал бирри ас-саум фи сафар." Сәфәрдә ураза тоту изгелектән түгел дип әйткән. Менә ничек инде бу сүзләрне аңларга? Безнең бит инде сәфәребез, менә безнең замандагы сәфәр, ул элеккеге сәфәр белән чагыштырсаң, бик җиңел үтеп китә. Без рәхәт, әйбәт машинага утырып, аэропортларда, самолетларда элеккеге заманның сәфәре инде берничек тә чагыштырып булмый. Кирәк вакытта намазды укый алабыз, кирәк вакытта ифтар вакыты җитте икән, һәр вакыт яныбызда ашый торган урыннар була, ашарга да була, бик армыйбыз, күп йөрмибез, безне машина китереп куя, автобус нитә, самолетка утырабыз, ягъни безнең сәфәребез бик җиңел уза. Без кай вакытта сәфәр вакытында да гади ураза тоткан көнендә чагыштырсаң, кай вакытта сәфәр вакытында да сәфәр безгә җиңеллек кебек тоела. Менә ничек инде бу сүзләрне аңларга кирәк. Сәфәрдә ураза тоту изгелектән түгел дигән сүзләр. Әлбәттә, галимнәр бу сүзләрне аңлаттылар. Менә сәфәрдә ураза тоту белән тотмауның рөхсәт ителүенә дин галимнәре дәлил итеп Анас ибн Маликның сүзләрен китерәләр. Анас ибн Малик: "Кана кунна нусафиру ма'a an-nabi sallallahu alayhi wa sallam, falam yaghib as-sa'imu 'ala al-muftir, wa la al-muftir 'ala as-sa'im." Biz ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям белән бергә сәфәр кылганда ураза тотучы ураза тотмаучыны, ураза тотмаучы ураза тотучыны гаепләми иде. Менә кем ураза тота? Ураза тотмаган кешене гаепләми иде. Һәм ураза тотмаган кеше ураза тоткан кешене шулай ук гаепләми иде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында. Әйе, алар вакытында да шундый кешеләр булды. Тоттылар ураза сәфәр вакытында тотмаган кешеләр дә булдылар. Ягъни менә бу дәлил килә безгә нәрсәгә? Сәфәр вакытында ураза тоту рөхсәт ителә. Һәм шулай ук икенче бер хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Мәдинәдән Мәккәгә менә яулап алу нияте белән Мәккәгә таба юнәлдек дип бер риваяттә китерелә. Һәм Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям Усфан җирлегендә барып җиткәнчә кадәр ул ураза тотты. Ураза тотты да соңыннан бераз су сорады бездән. Су тулы савытны кешеләр аның уразасын бызганын күрсеннәр өчен мөмкин кадәр югарырак күтәрде дә нишләде? Суны эчеп уразасын бызды сәфәрдә. Ниһаять Мәккәгә килеп җиттек. Менә бу хәл Рамазан аенда булды дигән риваять китерелә. Ибн Габбас радиллаһу анху булай дигән: Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям сәфәрдә булган чакта инде кай вакыт уразасын тоткан, кай вакыт ураза тотмаган. Һәм сахабаларында да шулай ук теләгән ураза тоткан, теләмәгәне ураза инде тотмаган. Бу хадисләр Имам аль-Бухари җыентыгында китерелә. Менә хадисләрне китердек. Кемдер ураза тоткан сәфәрдә, кемдер ураза тотмаган, бүтән көннәрдә тоткан, ураза беткәч, Рамазан ае беткәч. Менә буларның кайсысы истин булгансын? Әлбәттә, галимнәр арасында да буларның кайсының истин булу турында да бәхәс туды. Безнең улы галимнәребез, имамнар Абу Ханифа, Шафиғи һәм Малик рахмәтуллаһи алейхим, алар нәрсә дип әйттеләр? Менә сәфәрдә ураза тотуның өстенрәк булу фикерен хуплайлар алар.
Ягъни сәфәрдә булганда ураза тотарга хәерле эшләрдән санала. Имам Әхмәд рәхмәтуллаһи алейһи нәрсә дигән, сәфәрдә ураза тотмауның өстенлеген яклый. Аллаһ субханаһу ва тааля барчабызга да Рамазан айында ураза тотарга җиңеллек бирсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.